Зайдем потихоньку. Ага, зайдем. Компромат җыясыз, компромат. Компромат җыя. Матур компромат җыям мин. Шат, син нишләп йөрисең монда Казаннан бердән-бер кеше? Мин бит моннан, местный бит мин. Монда туып үскән кеше. Туган якка кайттым. Соң бездә ярты эстрада монда туып үскән. Тем не менее, алар монда юк. Кайтып йөрим туган җиремә. Сагынып, сагынып. Сезнең особый дуслык ахыры туган тел белән. Әйе, бөтенесе дә туган тел белән генә түгел. Менә мондагы бөтен җегетләр белән. Әнвәр Нургалиев, минем җан дусларым, без общежитиедә, тулай торакта бергә торып, укып, яшәп үстек, бер тарелкадан ашап үстек. Бер тарелка? Нәрсә ашадыгыз? Ну-ка сөйлә әле. Макарон ашадык, бәрәңге ашадык. Тулай торактамы ул? Туган көн, туган көндә бер тас тазик белән бәрәңге жарить итәдек. Бөтен бүлмәгә. 5-6 малайга. Кемнәр бар янда? Артистлар бар име? А? Танылган артистлар менә хәзер. Бар Менә име? Илфат Шаихов Салаватта баянист Ага. булып эшли, ул минем белән бер бүлмәдә торды. Әнвәр Нургалиев, без бер этажда торып, бергә яшәп, бергә үстек. Әнвәр, син исеңдәме? Тарихны әйтәм. Әнвәр белән Тулай без бергә торакта, бер бер- общагада торып, Әнвәр ул безнең абый иде. Ул безне бөтен болытлардан саклап үстерде. Кара болытлардан. Кара болытлар урабызды безне. Урабызды безне кара болытлар Әнвәр аркасында. Радосында беренче тапкыр оештырылган шундый чагу тамаша. Туган тел телеканалы оештырган. Күңелгә рәхәт. Нәрсәдер беренче тапкыр кайчандыр булырга тиеш. Һәм бу чара чынлап та булырга тиеш иде, кайчан булса да. Бәлки иртәрәк, бәлки соңрак. Ул бүген булырга насыйп булган. Ничек дип әйтим инде? Мин беренчедән барлык коллегаларымны күрүемә шатмын. Менә шундый атмосферада, шундый форматта. Без инде кайда гына очрашмыйбыз. Кайда гына сәхнәләр ул сәхнә, ниндидер корпоративлар ул корпоратив. Ә менә без менә шул кунаклар ролендә, безгә юнәлтелгән ниндидер сүзләр, мактаулар, рәхмәтләр. Мондый форматта без хәтта бераз өйрәнмәгәнбез дә шикелле, бераз үзебезне башта теге сәерсенеп тә карап тордык. Ә бит уйлап карасаң, без дип әйтәм, бөтен коллегалар, менә иҗат эшен алып барган коллегалар, чынлап та эшебез җиңел түгел безнең. Чынлап та кайвакыт неблагодарный хәтта эш. Без шунда кайчан без кирәк кешене шатландырырга, кешене көлдерергә, кешене мактарга, менә шунда без кирәк. Ә безне мактарга кайвакыт вакыт таба алмый кебек. Менә шуңа да мин бик шатмын, үземнән дә бигрәк, менә шушы барлык коллегаларым өчен. Аларны бик хөрмәт итәм барысын да. Чынлап та алар талантлы егетләр, кызлар. Алар менә шушы егетләр, кызлар бөтен башка профессия эшләрен башкарып чыгырдай егетләр, кызлар. Ә менә аларның эшләгән эшен миллионнар эшли алмый. Менә шуны аңларга кирәк. Шуңа күрә мин уйлыйм, алар барсы да игътибарга һәм ихтирамга лаек. Һәм бүген шушындый чараны оештырып, менә Туган тел каналы һәм Азат Галинорович, мин уйлыйм, зур савап эшләделәр үзләре өчен һәм зур хөрмәт күрсәттеләр менә минем безнең артист халкына. Артист халкы дигән сүз бар бит инде. Әйе, артист халкы. Бар шундый халык, ул күп түгел, но ул бик бөтен кешегә дә бирелмәгән артист халкы рәтендә булу. Шуны белергә кирәк, шуны җаваплылык икәнен дә хис итәргә кирәк. Шул вакытта кайвакыт менә шундый очрашып, гади генә ял да итә белергә, итәргә кирәктер. Thank Чыннан да очень приятно булды бүген, күңелгә якын булды. Менә Татарстанда эшләп йөрүче безнең Татар форум компаниясенең дә эшләүче Эльвирага инде һуңгы безнең төшерелгән клипты күреп, ул аның күңелендә ниндидер матур тойгылар, йөрәкләрен Искиткеч тойгылар. дөберләтеп, калтыратып чыгарган җырга әверелгән. Мин инде моның белән бик шатмын. Беренчедән, зур рәхмәт. Ә хәзер инде бер генә куплет җырлап бирәсем килә. Был җырды. Эзләмә күзләрнең асылын, эзләмә күзләрнең матурын, бир миңа тик күңел ялыһын, йыр булып күрәккә ятырын. Бир миңа тик күңел җылысын, моң булып йөрәккә ятырын. Бер-берегезгә наз, йөрәк дәртләр генә биреп яшәгез. Мин бу тавышка гашыйк. Эльвира дуслар. Әйткәндәй, менә бу җырның авторлары ана тегендә басып тора. Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Җырның авторлары Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Идрис Мударис Газиев. Все звезды здесь. Эльвира, ә сиңа инде уңышлар. Буларса татар башкорт концертларында, татар башкорт башкорт эстрадасында бергә булыйк, бер-беребезне саклыйк, бер-беребезне яклыйк. Моннан да берсеннән берсе матур җырлар әле бар. Сиңа гына инде хәзер җырлап торабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Дуслар, супер.